Мин авторын оныттым. Бер шигырь монда килеп сөйләгән идем. Кызлар, бәйрәм белән! Роберт Миннуллин әни кирәк. Көннәр якты булсын өчен әни кирәк. Йокы татлы булсын өчен әни кирәк. Җил яңгырдан безне саклар өчен әни кирәк. Усаллардан безне яклар өчен әни кирәк. Ашлар тәмле булсын өчен әни кирәк. Бөтен дөнья ямьле булсын өчен әни кирәк. Безнең көннәр якты булу кирәк аңа. Безнең йокы татлы булу кирәк аңа. Җил яңгырдан безне саклау кирәк аңа. Усаллардан безне яклау кирәк аңа. Ашлар тәмле булу кирәк аңа. Бөтен дөнья ямьле булу кирәк аңа. Шуңа күрә бит ул ана. Резеда Вәлиева бүген әниә бәме. Ния бүген бөтен җирдә чәчәкләр бакы бездә. Ния кояш көлеп карый, беләбез хәбәребездә. Бүген әниә бәме. Бүген җирдә тантана, кояш шуа көлә бүген, гөлә шуа шатлана. Әниянең бәйрәменә куана шулай ала. Әниянең котлы бүген, җирдә барак балалар. Мин дә котлыйм әнисене, теләгем бар. Минем дә мәңге шулай кояш кебек балкып күңел турында. Йолдыз Шарапова Әни кояш рәсемле китап карыйбыз. Икәүләп энем белән. Әле кечкенә булса да, энем шактый күп белә. Самолетны да таный ул, пароходны да таный. Танып кына да калмый ул, бер, ике диеп саный. Өч яшь тулмаган малайга бу инде бик күп белем. Бераз мактансам да ярар. Башлы шул минем энем. Елмайган кояш күрсәттем. Йә, әйт әле, бусы ни? Бер дә аптырап калмады. Бу, диде, безнең әни. Әнием, өйнең кояшы. Шуны белә энебез. Әниле, кояшлы булсын безнең һәрбер көнебез. Җәүдәт Дарзыман, бүләк. Март бәйрәмен бу ел бик тә зарыгып көткән идем. Әниемә бүләк эзләп, мин арып беткән идем. Иң матурын алам диеп, кайда гына чапмадым. Чыннан бүләк булырдаен, тик барыбер тапмадым. Ярар, әни эштә чакта урыннарны җыярмын, тузаннарны җыештыргач, савыт-саба юармын. Гөлләренә су сибәрмен, җибәрермен аш куеп. Эштән кайткач, ял итәрбер, мөнбәренә баш куеп. Җырлый-җырлый эшли торгач, узган да киткән вакыт. Уйларымнан бүлендерде әнием, ишек шакып. Килеп кергәч, кояш кебек балкыды әллә нигә. Мин бүләксез басып торам, ни әйтим дип әнигә. Шәүкәт Галиев әбидә кунакта. Коймагы да коймак, агып тора коймагы. Табада пешеп тора, табынга төшеп тора. Кайнар, ялын кул тотма, тәмле, телеңне Телеңне әйтсәң ни бирә? Кем рәхмәт әйтер әбигә? Гөлшат Зәйнәшева җырлыйм әнием турында. Бер кыз бала җыр чыгарган, багышлап әнисенә. Икәү бергә җырлыйк диеп өйрәткән энесенә. Кояш, кояш, мәңге балкы, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин, әнием, сиңа. Җырны чишмәләр ишеткән, кошлар атып алганнар, сандугачлар һәм тургайлар матур көйгә салганнар. Кушыл син дә җырлыйк бергә. Яңа матур җыр тусын. Җирдә әниләр кояштай озын гомере булсын. Фирая Зыятдинова үсәсем бар. Минем әни шундый әйбәт, мактап кына тора ул. Улым бигрәк уңган диеп, миңа канат куя ул. Әни мине мактаганда очып китәрдәй булам. Бер талпынсам йолдызга да менеп җитәрдәй булам. Өршән кеше тиз үсә ди, белми әйтмәс әнием. Үсәсем бар, мин бит әле тупчык улы әнинең. Кушканны да көтми эшлим. Бик үсәсем килә ич. Көн дә үссәм, әниемә зур-зур егет кирәк ич. Нур Әхмәдиев әбием янында көтә-көтә арып беттем. Кайчан инде җәй җитә, җәен авылга кайтам, анда әбием көтә. Әбиемне түгел дә, анда сагына мине бар дус. Өч баласы белән песи, күрше көчеге Барбос. Мине күргән куаныштан тавыкларым кытаклый. Мәрьям кайткан ко-ко-ко. Мәрьям ди кунак ди, тавыкларымга ярма сибәм, бозауга су эчертәм, казанга да чират җитә, су буена төшерәм. Кояш баткач килеп җитә керпе бакча янына. Кил керпекәй, кил, курыкма, сиңа да сөт салам. Дусларымны сылый торгач арып, йокыга киткәнмен. Йокласам ни, дусларымны әйбәт кунак иткәнмен. Ләбиб Лерон, әнием, әбием һәм мин. Мин беләм, кайчандыр минем әбием дә, әнием дә минем яшьтә булган. Алар да минем шикелле. Нәни көянтә чиләкләрен асып, чишмәдән тәмле су алып кайткан, елга буена казлар куган, бәбкәләр саклаган. Алар да минем сыман, кайчышлы, әбәкле уйнаган, кәнфит кәгазьләре һәм чынаяк вадыклары җыйнаган, курчакларын әлли-бәлли-бәү иттергән. Алар да минем шикелле бәйрәм тамашаларда шигырь такмаклар сөйләгән, җырлар җырлаган, биегән. Әйе, мин беләм, кайчандыр минем мөлаем әбием дә әнием яшенә булган. Ул да шатлык куаныч булып дөньяга килгән нарасыен минем әниемне иркәләгән, назлаган, сөйгән, кочкан. Мине әнием яраткан шикелле. Мин әниемне яраткан кебек. Әйе, мине әнием бик ярата. Әбием дә бик ярата. Ә мин аларны икесен дә бик-бик яратам. Әлбәттә, әтием белән бабаемны да бик яратам. Алар да мине ярата. Ярата алу, ярата белү. Нинди зур шатлык ул, әйеме? Ярат син, башкалар да яратсын. Яраткач рәхәт икәнен үзең дә аңларсың әле менә. Мин үскәч, яхшы күңелле кеше булачакмын. Әбием яхшы күңелле кеше, бәхетле кеше ул ди. Ә минем бик-бик әйбәт буласым килә. Әнием шикелле, әбием шикелле. Син дә үскәч, яхшы күңелле кеше бул, яме? Әйе, мин беләм. Кайчандыр мин әнием яшендә, әбием яшенә булачакмын. Әбием әйтмешли, бер үк шулай гына була күрсен. Сигезенче март әни бәйрәме, бүләк әйтермен чәчәк бәйләме. Нисек табырга, кая чәчәк бар? Кая карама, каплан ак кар. Әнигә сыер бирдем бүләккә, Гомергә дә ул калыр йөрәктә.